Бүгенге көндә мин бигрәк тә кичкенә балалар белән эшлим, кичкенә яшьтәге 2 яшьтән алып 11 яшькә хәтле балалар белән эшлим. Бүгенге көндә бик зур проблема тора баланың саулыгы, ничек аның теле ачыла. Бик күп кенә бүген докладлар булды, мәктәптә ничек татарча өйрәтү, ничек баланың татарча теле ачылу турында минем шәхсән логопед буларак, нейропсихолог буларак килеп туган проблемаларны ничек тә булса чишү үзем генә уже килеп чыкмаган аркасында мин уже бүген мәҗбүр калдым үземә ничек дип әйтим үзем белән эшли торган башка коллегаларны да бергә җыеп бу мәсьәләне алга җибәрү турында. Бик күп кенә балалар бүгенге көндә телләре гомумән ачылмый. 3 яшькә хәтле сөйләшә алмаган, 4 яшькә хәтле сөйләшә алмаган балалар бик күп. Аларның телләре ничек ачыласың? Аларга уже специалист кирәк була, белгеч кирәк була. Татар телендә эшли торган белгечләр бик аз, юк дәрәҗәсендә. Логопед буларак без алар белән мәҗбүр калабыз урысча сөйләшергә, русча аңлатырга, чөнки материаллар юк. Шуның белән сәбәпле, шул сәбәпле без балалар белән уже аның телен русча ачырга тиеш булабыз. Ничек анда татар телен кертү уже әти белән әни уйлап кына калырга тиеш түгел. Мәсәлән, мин үзем күбрәк татарча әти-әнидән тәкъдим бар икән, татарча дәресләр алып барам, логопедия дәресләре. Бу очракта бала минем белән татарча дәресләрдә телен ача, күпмедер дәрәҗәдә мин аңа специалист, белгеч буларак ярдәм итәм. Өйгә кайткач әти-әни, менә бүген Айсылу да әйтеп китте, бу әти-әнинең бик зур көче, өйгә кайткач белгечнең тәкъдимен тотып, истә тотып аны куллану. Белгеч белән генә татарча балага үзләштерү мөмкин түгел. Если без әгәр дә без комплексный ни ясасак, подход эш алып барсак, бу яхшырак булыр иде. Бүгенге көндә мин нейропсихолог буларак тагын эшлим. Татар телендә дәресләр алып барам. Әти-әниләрнең тәкъдиме соравы буенча кемгәдер үзенең тәкъдимнәрне кертмим, әти-әнинең тәкъдиме буенча. Әгәр дә алар гаиләдә татарча сөйләшәләр икән, бала татар садигында йөри икән, татар мөхитендә тәрбияләнә икән, бик зур уңышлар бирә. Тагын шундый моментлар бар. 70-80% балалар бүгенге көндә сау-сәламәт туган балалар. Нейропсихолог, логопед белгечләреннән мохтаҗ. Аларның ниндидә өлкәдә барыбер үзләштерү сәләте, тел генә түгел, башка белемне үзләштерү сәләте аксаклый. Шуңа күрә без фикеремне чуалтым, гафу итегез. Шуңа күрә баланың баш мие үсеш этапларын әти-әни белгеч бергә күзәтеп барса, аңа ярдәм кулы сузса яхшы булыр иде. Бүгенге көндә логопедларга, нейропсихологларга эшләүе бик авыр, чөнки безнең методический материаллар юк. Безнең шундый примерлар китерсәм, дәрестә без төрле уеннар кулланырга тиеш. Татар уеннары бик аз. Баланы без кызыксындыру чарасы буларак бер генә уенны, 2 генә уенны дәрес сайын уйнасак, уланы туйдыра. Шуңа күрә без мәҗбүр калабыз каян да булса тәрҗемә ясарга. Мин, мәсәлән, үзем татар теле белгече булмагач, миңа бик авыр аларны тәрҗемә итәргә. Кай вакытта инде үзең дә уйлап чыгара башлыйсың. Шуңа күрә минем шундый тәкъдимем бар. Әгәр дә без татарча сөйләшә торган белгечләр, татарча яхшы камил белә торган белгечләр бергә җыелып, шундый разработкалар ясаса, әсбаплар, татар телендә бу бик яхшы булыр иде. Баланың беренче этап үсеше яхшырак барыр иде татар телендә. Шундый сорау килеп туа әти-әниләрдән. Ничек соң 2 теллек, бәлки безгә сезнең белән русча шөгыльләнергә дә, өйгә кайткач татарча дәвам итәргә. Бу ниндидер авырлыклар китереп туа. Әле баланың баш мие ул фильтр ясый алмый. Шуңа күрә балага авыр бер телдән икенче телгә күчкәндә, без шундый аннары ниләр күрәбез? Үзебезнең каршыда бала русчаны да яхшы белми, татарчаны да яхшы белми. 2 тел бергә кушылгач авырлыклар белән. Шуңа күрә безгә башта татар телен төпле итеп утырткач, иншалла урыс телләре калган телләрдә
аңа җиңел бирелер дип уйлыйбыз.